бомж пакет ашаган юк, Аллага шөкер, дурт айтырсак та, менә гел табынны матур итеп кырга тырышам. Монда күбрәк безнең татар халык җырлары. Илһам Шакиров, конечно же. Ансыз инде никак. Зөлфәт керде аның өенә. Һәм бик теге шундый шок катып чыкты ул. Миңа әле әйтүчләр дә булды, журфакка кергәндә, Васыл кертте әле сине. Шунда теге төшергәндә biz аңладык, ташта безнең икебезнең дә парольләр берүк булган. Безнең шундый акыллы мәхәббәт булгандыр ул. Чөнки яңадан танышырга туры килмәде. Әйтәм бит, мин дөрес әйтәм гел. Бер тапкыр талашмак та. Әгәр дә син ирсез хатын бу синең өчен Яңадан. Ничек гаилә барырга, ничек баланы тәрбияләргә шушы милли өлкәдә эшләп алган хезмәт хакын белән. Әлеге дә бая энтузиазм дигәнең шул 80% булырга тиештер инде мондый очракта. Соң бер көнне соң күрсәтеп утырдым Зөлфәткә. Әйтәм, шундый матур, бәясен калган, әйтәм, күпме дим инде. Ну, бер 5000 инде дим, әйтәм, 39400 әйтәм, пожалуйста. Сен за кадрында сөйләшеп алдык, ул мин ничә сум алайым. Бу санны әйтергә дә. Оят аны әйтергә. Шу кадәр рәхәт яшәп калганнар, дәүләт фатирын биргән, дәүләт бушлай санаторийга җибәргән. Әти әни татар телен ярата икән, татар телендә сөйләшә икән, аның балалары да сөйләшәчәк. Анда өйдә 2 сәгать сөйләшеп кенә бала белән телгә өйрәнә алмаячак ул. Гел әйтәләр инде. Дани Зарипов татар, Алина Загитова татар диләр. Менә мин татар түгел дип саныйм. Кайсы җырчы баласы белән татарча сөйләшкәнен куясың интернетка. Акылсаты булган инде бу. Сәнәрмесез, саулармысыз, кадерле дуслар? Әйтчедә әйтер сүзе булган кунаклар бар. Инде сез дустыбыз Зөлфәтне беләсез, БТШ тәгәрмәч тапшыруының алыштыргысыз алып баручысы, автоэксперт Соба егете. Зөлфәт Галимов, автомобильләр буенча белгеч, Соба егете, 26 яшь, Казан федераль университетының журналистика факультетін тәмамлый. Яшь ТНВ телеканалында Соба район газетасында каләм чарлый. Әмма көннәрдән бер көнне Зөлфәт иҗаттан автомобиль дөньясына кирип шума. Шулай итеп каләмне күпчәккә алыштырырга карар кыла безнең автоэксперт. Һәм аның янында кем дип әйтергә дә менә кайсы җиреннән башларга да белмим. Чөнки Шулпанны мин инде күптән беләм. Шулпанны мин алтын каләм чорыннан беләм, ләкин бу тапшырудагы аның төп вазифасы ул Зөлфәтнең хәләл җефете. Яшьләр, хәерле иртә, көн, кич, кем кайсы вакытта караячак. Тәүлекнең хәерле вакыты. Галимовлар 2024 елда, ягъни гаилә елында оешкан яшь гаилә. Зөлфәт Соба егете, Шулпан Кайбыш кызы. Аларның танышу һәм кавышу тарихы Санта-Барбарадан ким түгел. Бер-берсен шактыйдан белсәләр дә, мәхәббәт ышкыны бик соңына кабынып китә аларның. Әмма тормышның сезгә кавышырга кирәк дигән беренчел билгесенә Зөлфәт тә Шулпан да игътибар итми. Икесенең дә телефоннарына бер үк төрдәге пароль куелган була. Моны Зөлфәт очраклы рәвештә кулына Шулпанның телефоны килеп кергәч кенә белеп ала. Шулпан хәтта Зөлфәтнең сөйгән ярларына зур-зур йомшак аюларга кадәр сайлаша. Көннәрдән бер көндә дус кына булып йөргән Шулпан Зөлфәт алдына сорау куя. Кем без? Дусмы? Туганмы? Әллә пармы? Зөлфәтнең моңа ничек җавап биргәнен һәм Галимовларның мәхәббәт тарихын, ни өчен Илһам Шакиров, Фәрида Кудашевларны тыңлау алар өчен хәтта ритуалга әйләнгәнен әйтченең шушы махсус әңгәмәсеннән карап белә аласыз. Без исә әңгәмәне башлыйбыз, беләсез бу нәрсәдән. Башлыйбыз менә шушындый кайнар шоколадтан. Татар чәйеннән дә түгел, мәтрүшкәле чәйдән дә түгел, әнә менә шушыннан. Һәм сезгә сорау, гомумән сезнең кофега мөнәсәбәтегез ничегрәк ул шоколадка? Битарафмысыз, әллә киресенчә бик яратасызмы? Да, син Без әйтәсең. өйдә чәй эчмибез. Ну, эчәбез без әгәр дә теге күңелебез бик каты шуңа тартса, бик каты тәмлектер инде анда мәтрүшкәләрен салып, абепихаларын салып, җиләкләр, ниләр карлыганнар, шундый теге үлән чәйләре ясап эчәргә мөмкин без көн саен эчмибез. Мондый гадәти чәйләрне мин кофе эчәм. Зөлфәт кофега битараф кына түгел, аңа бик тискәре карашта. Ого, нишләп алай? Мин ничектер яратмадым аны. Исеннән дә ул каша дип әйтсәң дә була. Журналистика вакытында эшкәлим мин аны. Шул йокламас өчен кичләрен, сценарийлар язганда, шул мәкаләләр язганда мин аны да эшкәлим, ләкин ул яратып эше түгел. Әмма йоклатмас өчен менә хәзерге минутла мине йоклатмасын. Менә шуның өчен генә эшкәлим. Хәзер мин бөтенләй эчмим аны, чөнки йокларга яратам. Мин кофега бер качан да йоклатмау чарасы буларак карамадым, бер качан да. Менә минем дә шулай. Мин бер качан Ләззәт алу
ысулы инструмент итеп кенә Мин карадым. хәтта йокларга ятыр алдыннан рәхәтләнеп Мин дә эчә чәй түгел, кофе эчәм, һәм тынычлап йоклый Әйе, алам. әйе. Менә белүемчә, синең өчен бит Чулпан кофе эчү ул тулы бер ритуал, әйме, чөнки социаль ширкәтләрдә дә күргәнебез бар, матур итеп эчәсең. Менә синең өчен ашау һәм эчүне нинди шартларда башкару мөһимме? Мөһим. Идея булганда мин бик матур итеп кырырга яратам табынны. Теге бөтен әйберне әзерләп бетергәч кенә утыртам мин кешеләрне, Зөлфәт алдарга бирмәс. Теге анды мондый аннан-моннан гына җыелган түгел. Әле шунысы бар, бүлдерем. Кумасаларга да ярамый. Ул эшли икән ул җирдә, якында киләсе түгел. Ләкин менә инде әзерләп ашаганнан соң анда Булышасы. Антында якын кирәгә ярый. Дәшә сөйлә. Синең өчен Чулпан бер үзенә күрә бер иҗат кебекме бу процесс теге? Менә шушы табын тирәсендә кайнар. Вакытым булганда иҗат, бик каты ашысы килгәндә иҗат барыр кырыйгарак килеп тора инде барбер дә анда тизрәк ихтыяҗга әйләнә. Әмма ихтыяҗны да матур итеп канәгатьләндерү юлын табабыз. Теге бомж пакет ашаган юк, Аллага шөкер, дөрт айтырсак та менә гел табынны матур итеп кырырга тырышам. Шул кыярны да матур итеп кисергә, помидорын да матур итеп турарга, макаронын да матур итеп бирергә һәм гомумән матурны бит аны ашыса килә. Һәм ашаганчы инде күздә инде алдалап туйдырып куя тамакны. Барыр әзрәк тә ашыйсың, үзенә күрә бер шундый психологик моменты да бар. Инде безнең тамашачылар аңлап алганнардыр инде Чулпан белән Зөлфәтнең дә икесенең иҗат дөньясыннан чыкканы. Ләкин менә ничек шулай килеп чыккандыр дип баш ваталардыр. Каләм тоткан кеше хәзер каләмне күпчеккә алыштырган булып чыга. Зөлфәт, синең турында сүз. Икегезнең дә журналистикага килү турында без сөйләшербез. Зөлфәт, ничек шулай килеп чыкты? Син бит башта иҗат кешесе идең. Мин иҗатны инде бәлки чактан яратканмындыр инде үземчә. Ул иҗат каләмдә генә түгел, булай сәхнәне дә яратайм. Сәхнәгә чыгып мин спектакль уйнарга бик яратайм. Бәлки чактан ул Мин яраткан ролен кайсысы иде? Кайсы спектакльдә? Ансыха зур үскәч булгандыр инде. Мин әле ансын килешектә сөйәрбез микән? Хәзер сөйрәп китим микән? Спектакльләрдә Сабада уйнап йөрдек. Хәзер дә исән бу. Әйе, менә шулай итеп без Сабадада үзебез аерым труппа ясап, акча өчен түгел бу, менә үз күңелебезгә якын итеп инде шулай итеп спектакльләр уйнап йөрдек. Менә анда инде миңа калса бөтенсе дә үземә ошатып, яратып уйналган рольләрдер инде. Туры китереп дип әйтмәсем инде, чөнки анда Әйе, бер роль бик тискәре Зөлфәткә туры килми торган Әйе, булды. чөнки мин теге үзем Андый мине түгел ул. белгән кешеләр Әйе. бөтенесе беләр, что мин теге гел шундый шат, елмаючан. Андый кеше Анда мин бик әшәке һәм хатынга да хыянәт итә торган, балаларын йөрүче, яратмый торган. Менә шундыйрак бер роль бар иде. Та син ул рольне ышандырып башкара алдыңмы син? Әйтләрсең, ну Зөлфәт шундый Әйе. ышандырып дип уйладым. Әйе. Синең шундый икәнлеген белмидек бит дип. Әйе. Аның язучысы да килде ул әсәрне. Айгөл Әхмәтгалиев. Айгөл Әхмәтгалиева үзе дә карады, бик мактады. Бабаем язырга яраткан. Ул инде язучы булмаган, инде менә газетка отчетлар бирергә, һәм шунда хикәяләр биргәләгән. Теге журналист булмаган бу, менә шулай итеп үзе язгалап утырган газетларга хатлар, ниләр язып. Әйе. Менә мин бабаемның булган. Аннан соң инде ничектер мин менә 10нчы класстамы, 9нчы класстамы сыйныфта инде Сәләткә бардым. Сәләттә Кайсы сменасына? Сәләт Булгария. Менә шунда бик күп журналистлар безнең. Хәзер алар эшләр микән? Мин белмим дә. Менә шулар мастер-класслар кебегрәк шундый нәрсә үткәрәләр. Һәм ничектер мин шунда кызыксынып киттем дә, кая кереп карыйм әле дим. Аннан соң кызыксынып китеп, мин кайттым да мәкаләләр язгалап карадым инде үзебезнең газетка. Аннан соң алтын каләм барын Менә әйттеләр алтын миңа. каләмгә кереп киткәнче Зөлфәт, хәзер без дилбегәне тапшырабыз Чулпанга. Шушы алтын каләмгә кереп киткәнче, чөнки безнең өчебезне нәкъ шушы алтын каләм фестивале берләштерде, таныштырды. Ләкин шушы әйтәм бит ноктага килеп җиткәнче, Чулпан, синең белмим, син туганнан бирле каләм белән тугансың бер, кулыңда каләм юкмы? Ничек булды соң ул? Чөнки гел син безнең күз алдында булдың. Юк. Мин журналистика белән ишраклыгына килеп эләккән кеше. Мин 8нче сыйныфка кадәр шулай ук сәхнәдән төшмәйдем. Мин җырлап йөргән кеше. Музыкаль белеме, музыкаль яктан андый теге зур педагоглар белән шөгыльләнгән кеше булмасам да, Казандагы конкурсларда, бүтән районнардагы конкурсларда
катнашып нитеп йөри идем инде. Менә сәхнәдән ничектер 8-нче сыйныфта сәхнәдән туйдым дип әйтеп булмыйдыр инде ул. Әмма миңа ошамый башлады. Сәхнәдә, конкурсларда үзенә күрә бер гаделсезлекләр барлыгы күңелемә тия башлады, күрә башладым һәм мин шуңа күрә минем сәхнәгә башка чыгасым килми, минем сәхнәдә күренәсем килми дидем. Аннан соң ул сәхнәдә җырлап кайтканнан соң авырыйсың, күстеп, нитеп, кирәкме ул миңа дип. Журналистиканы Ж хәрефендә белмәгән кеше 8-нче сыйныфта мин Алтын каләм фестиваленә килеп кушылдым. Сез үзегез дә бик яхшы беләсез, мин ул вакытта яза белмәгән кеше булуымны, ни дәрәҗәдә гомумән журналистикадан бик шүрләгән кеше булуымны. Һәм мин аны бөтен җирдә әйтәм, монда да әйтәм. Сезнең караучыларга белеп торсыннар, менә шушы кеше дип әйтик инде. Шушы кешенең ничек аны әдәби дип әйтергә. Арт якка тибу дип әйтик инде, бәлки этәргәндер дә журналистиканы ташламыйча дәвам итәргә. Чөнки мин хәтерлим, Линар абый, сез миңа әйткән идегез, журналист факт дигән сүзнең дә нәрсә икәнен белергә тиеш дип. Ә мин факт дигән сүзнең нәрсә икәнен белә идем, мин аны аңлатып әйтә генә алмаган вакытта. Төшенчәсен. Чөнки дөрес итеп әйтергә теләгәнмен, теге төшенчә буларак. Тиз генә җавап бирә алмаганмындыр. Факт сүзен әлбәттә мин нәрсә икәнен беләм. Төшенчәсен дә беләм, фактлар белән эшлим хәзер. Менә шуннан соң миңа ошады. Бу движ, яшьләрчә әйткәндә vibe, һәм мин шул 8-нче сыйныфтан башлап инде мин үземне журналистикада күрәм дип бөтенләй бер нәрсә турында уйламыйча инде чын-чынлап яза, иҗат итә башладым. Мин шигырьләр, андый хикәяләр конкурсына катнашкан кеше түгел. Шигырьләр язгалаганмындыр инде, аны шигырь дип атау Тукайлар, Муса Җәлилләр, Әтнәбайлар мине кичерә күрсен, шигырь түгел инде ул, гомумән теге нидер бер мавыгы гына. Менә хикәяләр, нәрсәләр язган кеше түгелмен. Мин чын-чынлап менә классик журналист дип әйтик инде. Минем язмаларда аның кадәр беркайчан да булмады хиссият дулкыннары, беркайчан да булмады мәгъдисник кебек озын җөмләләр, филологлардагы кебек озын башланнар, озын матур итеп чәчәкләп шуклап язулар. Миндә менә ничек өйрәттеләр Алтын каләмдә оста, кыска һәм ёмка итеп язырга. Мин шул оста, кыска ёмкасына әлегәчә саклап киләм. Мин эшкә урнашканда да миңа шулай дип өйрәттеләр, кыскалыкта осталык дип. Теге су кушмыйча язырга һәм мин әлегәчә шул кагыйдәне үтәп барам инде. Сулпан, синең беренче һәм бердәнбер әлегә шигырьнең ул Ватан Татарстан газетасы. Татарның бит инде төп басмасы. Без практик күтәрик я шәһәрләрдә, я каядыр анда башка төрле район газетларында син тоттың да име? Ничәнче беренче курста укыдың? Беренче курста Ватан Татарстан газетасына эшкә алдылар. Бу нонсенс минемчә. Ничек шулай була алды? Ничек менә сиңа ышандылар? Ничек сиңа шул менә үзеңне күрсәтә алгансың булып чыга бит? Мин әле шуны әйтә алам, мин эшкә урнаштым мин март айында, март башында, һәм 4 мартта чыгарга тиеш идем мин эшкә, мин чыкмадым эшкә. Мен Назым абый, ул вакытта Назым Сәфәров иде, мин эшкә алучым, беренче редакторым минем. Хәтта WhatsApp-ма язган иде, Чулпан, без сине көткән идек планеркада, син килмәдең. Ә мин бүген килергә икән белмәм дидем. Мин хәзер шок каттым, ничек мин редакторга шулай яза алганмын икән дип. Чынлыкта нинди сәбәп иде? Мин чынлап белмәдем кирәклеген. Игән турып кына теге. Юк, аннан түгел, мин чакырсалар килергә, чакырмаслар килмәскәдер дигәнрәк фикердә булганмындыр инде үземчә белмим. Куда идем инде мин ул SMS язганда. Мин хәтерләмим, нинди дөресрәге бу мәкаләгә, бу язмага кадәр мин хәзер әйтәм, нинди язма икән. Ул язмага кадәр мин анда вакыт-төяк язмалар җибәргәләп торганмындыр инде шушы практика кысасында, чөнки ватанымда эшләгән кешеләр безнең практика җитәкчеләре, укытучылар иде, үзебезнең журфакта инде бичарада ничара язасың бит инде. Аңа кадәр без бөтен редакцияларны йөреп чыктык, барып Стат медиа агентлыгына да бардык, ГТРКга да бардык, ТНВны да күрдек, гомумән ялкыннарны да күрдек, тагын, бардык инде без. Мин хәтерлим, Татар-Информда безгә үткәрделәр, агентлык бит инде, зур агентлык бездәге дигәндәй.
кызыктырырга тиеш бит яшь кишини андый матур холдингта эшләү, биектә эшләү. Мин хәтерлим, безгә Рамис Абдулатипов үткәрде инде экскурсия һәм эш бирде әле ул безгә. Менә ялгышмасам, 10 заголовок язарга, менә бүгенге очрашудан дим инде. Мин унлап тормадым, мин берне генә яздым. Татар-информ агентлыгы җитәкчесе булдым икән, ул менә хәзер мин дөрес итеп әйтмәгәнмендер дә инде вазифасында. Татар-информ җитәкчесе идем бугай мин. Рамис абый, ул бит инде редактор. Не суть ансы. Татар-информ җитәкчесе студентларга 16-нчы каттан 16-нчы катмаларны 13-нче кат микән? 12-нче каттан сикрегә кушты дигән заголовок язып бирдем. Чөнки ул безгә менә безнең гадәттә шушы анда бит инде матур җир бар бит инде, тег манзара ачыла. Менә шуннан гел фотога төшәләр инде безгә сикерергә дә мөмкин дип шаярып кына әйткән. Мин моны истә калдырып да инде аннан көләргә кирәк иде инде. Мин көлмәдем инде. Ну да, мин шуны серьезный кеше. Һәм мин шуны заголовок итеп бирдем. Мин бер заголовок иде инде ул. Мин буйдан унлап тормадым. Минемчә ул бик әйбәт заголовок иде инде. Шуңа күрә аннан соң мин шул көнне экскурсия булган көнне шул агентлыкка килдем. Һәм лифтта Рамис белән күрештем. Безгә эшкә киләсеңме ди? Ышандымы сезгә? Юк, мин ашамас дидем дә лифтка кирип киттем. Син вакытта ничек кешене күрәтермен дип яисә анысы мин тәгәрмәчемә таяк тыга торган булыр дип. Мен уйламадым. Анда уем бөтенләй булмады. Син һәрвакыт шундый күрәсең дидем. Тоғры сүз ул. Шуны гына әйтмәкче идем тыгылып. Календәрдә син шундый бит. Син баш редактор идең бит инде ешкынаймы? Гәҗит чыгарганда график үзе сүзеңне каты итеп, башка каләмдәшләр мәсәлән эленки-селенки йөргәндә син теге стелгә йодрык сугып дигән шикеллеме? Давайте син гәҗитең гел алгы сакта чыга иде бит. Чөнки безнең төркемләп чыгаралар. Чөнки төркем җитәкчесе Лина Рабы иде. Юк, син бурытта җибәрә аласың. Син апаң булган чакларда бар. Юк, мин рәсем фото булмады. Юк, мин гелсездә һәм Йолдыз апа миннән инде булганым бар. Мин рәсем фото, конечно, каты тота иде. Шуннан соң Рамис Латипов кайчактан ачык юк дип әйттеңме? Юк дидем дә кирип киттем лифтка, мин шунысын күрмәдем. Шурыным мин хәтерлим, без группа белән бардык бит инде, бик күп кызлар Татар-информга киттеләр, бардылар, эшләделәр. Белмим, миңа хәбәр язып утыруына кызыктырмады. Хәзер син Татар-информ әйтергә мөмкин, алар интертап дигән редакциясе бар. Алар Татар-информга җыйганнар иде. Анда кемдер җилгәрә үзе төяп җибәрә. Анда аналитикага да урын бар. Сүздә юк бар. Мин беркайчан да интернет журналистикасында эшлисем килмәде. Менә мин күнеккән үземнең фамилиямның газетадан астында күрергә һәм менә тотып карарга, менә миңа шул кирәк иде һәм мин әле без монда көзен бардык, беренче курсның көзендә. Мин әле әйтәм бит вакыт язмалар язып йөрдем. Һәм мин яздым. Мола спектакль ул вакытта Камал театрының репертуарыннан төште. Мин үзем барып, әле актерлар белән сөйләшеп, нитеп фикерләр җыеп, шуны кичкенә генә бер язма әзерләгән идем. Бик күңелемә тигән иде инде ул минем Мола спектакльнең төшүе. Мин бит инде ул вакытта теге театраль политиканы бик аңлап бетермим. Теге ул бит инде репертуар яңарып торырга тиеш. Барыбер теге артистлары үлеп китә дигәндәй ничек барыбер бит инде аның үз кагыйдәләре бар. Яңа спектакльләр сәхнәләштерелә. Миңа ничектер менә бик кисәк алдылар бу спектакльне, менә шулай тыелган иде. Шуны күңелгә тигәнне язып биргән идем. Менә мин хәтерлим. Рәсем апа аша буга ялгышмасам, безнең укытучы инде ул вакытта Ватанымда эшли. КФУда безнең устаз. Ватанымга бирергә кушты, ничектер мен бирдем дә оныттым соң инде. Ул вакытта мәдәният бүлеге мөдире Глина Гимадова дигән кеше инде. Шулай минем тагын бер устазым инде. Эштәге әнием дигәндәй. Ул бик ошатты моны һәм менә мине көннәрдән бер көнне Миназым абыйны чакырды. Менә теләгең юкмы мәдәният темасына баштарак инде Глина апаңа ярдәмче итеп, менә шулай язып нитеп йөрергә дип инде. Мин телим дигән идем һәм мине шулай итеп эшкә алдылар. Мине берәм эшкә алдылар инде. Син ярты ставкага алганнар димме башта? Бу яртыда түгел иде бугай әле. Мин бит әле анда теге 0.25 булгандыр. Чөнки бар белемдә юк. Гомумән беренче курсның 2нче семестры бу. Тулы ставкага син ничә елдан алдылар? Күпме вакыттан соң? Мин бик иртә күчтем тулы ставкага. 2нче курста бугай. Мәдәнияттән әкрен генә менә шулай гомумән бөтенләй бүтән темаларга
кіріп кетергә туры килде. Һәм хәзер син киң кылачлы журналист. Һәм хәзер мин белмим инде, ансын мине укыган кешеләр, гәҗит укыган кешеләр әйтергә мөмкин инде. Минеме үземә бәя биреп утыра алмыйм. Дөрес булмас иде алай бәя биреп утыру, мин киң кылачлы. Безнең бу байлыгыбыз дигәндә, кстати, менә монсын безгә Камал театры бүләк иткән иде. Үзләренең стенасында тора иде. Өр-яңа менә пакетлардан чыгарып без аны военный тематикадагы җырлар монда күбрәк. Монда минерда торган җыр бар, шуңа күрә дә безгә ул ни? Хәзер әйтәм. Кая ул? Темная ночь дигән җыр булырга тиеш. Менә ул бик ни яратып тыңлыйбыз, не только 9 майда гына түгел гомумәндә. Монда күбрәк безнең татар халык җырлары. Мәсәлән, ниндиләре бар? Фәридә Кудашева бар, мәсәлән, Һәм кайнагыз, Мәсгуд мәсәлән. Имаш бар. Бу Авитадан таптык. Авитадан. Шундый кешеләр бар икән, менә Зөлфәт Кырданың ине. Һәм бик теге шундый шаккатып чыкты ул. Типа, нәрсә булды дим инде. Бик күп. Аның менә Диван тулы. теге ул шкаф ачты да, сойла ди. Мин просто утырдым, бер ярты саат утыргандыр сойлап. Анда әле калды, тагын барып килсәк тә була. Илһам Шакиров, конечно же. Ансыз инде никак. Тоже бик шәп җырлары, бик ни. Куймы? Тукта, менә ана чакта акваем килә сезгә нәкъ менә шушындый төрдәге музыкага мәхәббәт. Ничек яратмаска аны? Мин даже кешеләрнең мәсьәләләрне күргән юк мондай музыканы проигрывателләр. Ул бит инде менә әлеге дә баягы шундый күңел азыгы, шундый менә күңелне тынычландыра, башны ял иттерә торган бер рәхәт нәрсә бит инде ул бит инде бөтенләй бүтән төрле моңнар, менә хәзерге эстрадада булмаган моң дисәң дә Миңа була. калса, алар просто моның турында әле уйламаганнардыр. Һәм моның турында уйласалар, күрсәләр, мәсәлән, миңа безгә дуслар килә, монда. Дуслар бик каты шат. Кызгалар инде үзенчә. Монда кунакка да килгәч инде тыңлатабыз без аларга. Строительләр дә мәсәлән бик кызыктылар теге. Ремонт эшләргә килгән кешеләр теге, бу нәрсә дип теге, шундай әйберләр бармы ни ул дип сорыйлар. Менә монда балконны ясаган кешеләр дә бик каты шатып, аны тыңлап, аларга тыңлатып ул җырларны. Ерексе кайсы җырны тыңлатабыз хәзер безнең? Ну, монда свитшотта язылган җырныдыр инде. Миңа калса. Мин Без дуслар килсә дә гел шуны кушалар инде. Әйдә, куй әле теге Илһамның теге җырын дип кенә җибәрә инде. Алай теге Сарман вальсы дип әйтми инде аны. Һәм бездә Үземдә исеме белмим, Туй көнендә бит безгә шул җырны бүләк итте безнең син те дусларыбыз. тыңлап утырган булсаң, Туй көнне. әйе. Гитаралы малай һәм аның хатыны, Гүзәл исемле кыз һәм Альберт исемле егет безгә мафрагыларны күп булды. Әйе. Менә шу тавышны ничек яратмаска була ул. Чыгырт килгән. Бу шатлык шәттәр ямна шикелле. Ой, мен жырлауышым хәтлек кенә. Бузмый Илһам Шакировны җырын. Чукан, синең язмаларыңа кайтавазлар килгәне бармы? Гәҗит рәвеш, ойхат рәвешендә шалтыратып, менә Чулпанның язмасын укыдың әле. Кайтавазлар килә, беренче эшләгән мәлләрдә бик ул вакытта күңелгә дә тигәндер инде, хатлар килә иде.
хатлар килә иде һәм бәйләнәләр иде яшь кешенең, яңа бит инде фамилия. Яшь кешенең ни өчен менә кайбер очракларда рус сүзләре яки инглиз сүзләре кулланганы, моның татарчалары юк. Нишләтәсең инде? Менә Мәсәлән, кайсы татар сүзләренең менә сүзләрен дип уйлыйсың татарчасы? Менә кайсы сүзләргә бәйләнгәннәр дип уйлыйсың? ул вакытта мин хәтерлим. Ни сүзләргә бәйләнгәннәр хәтта брифинг сүзенә бәйләнгәннәр иде. Аннан соң инвестиция сүзенә бәйләнгәннәр иде. Мин әлдә хәтерлим. Аннан соң мин яза башладым. Инвестиция һәм җәя эчендә акчалар җәлеп итү нәрсәгә дә булса, нидер тармакка дип акчалар җәлеп итү. Мин шуны күңелемә тигән иде ул үз вакытында инде. Хәзер әлбәттә мин инвестиция дип язам. Әгәр дә бер нәрсә язып тормыйм. Хәзерге заман кешесе инвестицияның нәрсә икәнен белергә. Аны белмәү аның проблемасы кешенең. Ну шулай да мин башлангыч чорда бик тырыштым инде газетада менә нәрсә нинди булса сүз бар икән, аның татарчасы юк икән, мин аны үземчә тәрҗемә итеп аңлатып, сноскалар бирергә тырыштым. Мин шулай бик җитди караганмын инде. Белсен бу кеше бу сүзнең тәрҗемәсен, бу сүзнең аңлатмасын дип килгәне бар. Инде мин алай бик тәнкыйть сүзләре ишеткәнем юк дисәк, мин бер заман бензин турында язган идем. Ничәнче курста булды икән ул. 3-4 бензин турында яздым һәм мин анда дизель белән ниндидер төр бензинны бутадым, бәяләрен. Газета чыккан иде инде бугай. Чыккан иде бугай инде. Һәм безнең баш мөхәррир урынбасарына шалтырату килгән инде. Бу шул бензинга бәйле бер компаниянең кешеләреннән дип әйтикме соң инде. Дөрес язылмаган бит. Кем язды, ничек инде дизель мондый булсын, бу булсын, бу теге гомумән дөрес сүз түгел һәм кешене ничектер заблуждениегә илтә торганрак сүз дип. Мин каян аңлаган инде, язган инде. Бәйләр иде бугай анда язмасам, фәләнгә караганда артты дип нәрсәдер мин анда бик шундый кискенә әйткәнмен. Артмам чыкты. Нормально бик әйбәт кенә сөйләшеп, гафу үтенеп, минем өчен мин янда басып тордым, мин хәтерлим, зам ал кеше белән сөйләште. Ул кеше әлдә исән, мин шуңа күрә хәзер бензинга бәйле җирләргә йөрмим, ул кешене күрмәс өчен. Шуңа күрә, әмма бик әйбәт ничек итеп гафу үтте ул мине. Зам әйтәйин, ул безнең яшь кешебез әле, бу аның андай хатасы теге беренче генә, ул игътибарсызлыктан гына, ул начарлык теләп түгел, нияттән түгел. Ярар, яшь булса, матурмысың дигән иде. Матур булса кичерәбез диде. Бик матур, ул безнең яшь дип, менә беренче курстан белеште дип әйткән, шундый бик теге үзенә күрә бер стиле суыклы булгандыр инде ул вакытта. Хәзер мин хәтерләмим тәбәтер. Мин шәхсән үземә белгән кешеләрем менә бу әйберң әйбәт булган икән. Монсы бу теманы укыдым дип WhatsApp-ка язучылар бар. Менә бу җирендә бу җитеп бетмәде дип әйткән гел тәнкыйтьләп яки гел мактап тора торган бер кеше бар. Менә кем әйтмешли, уңай булса, тискәре булса, иң мөһиме битараф түгел. Битараф түгелләр. Хәзер без әйләнеп кайтабыз. Теге козыр итеп сакланылган, козыр дигән сүзне әйттем, әйме, ул татарчасы бармы аның? Юктыр бит инде, әйме, козыр. Кер сутканда менә козыр чыкты диләр. Нә языгыз? Языгыз. Гел анда татарча язмыйсыз дип тәнкыйтьләргә, татарча сөйләмисез дип тәнкыйтьләргә ярата бит халык. Менә язсыннар татарчасын. Без дә белербез. Һәм хәзер сөйләшәбез алтын каләм турында. Чөнки миңа кызык ике яклы версияны тыңлау. Зөлфәт, син ничек килеп эләктең алтын каләмгә һәм Чулпанны ничек беренче тапкыр күрдең? Нирәк хисләр барлыкка килде? Давай сөйлә, ничек бар шулай? Мин алтын каләмгә әйткәнемчә шул яза башладым да үзебезнең Собада, Соба газетасына. Шунда миңа Рано бүтән җирдә Ранодыр инде ул. Отдел образования? Мәгариф бүлеге. Мәгариф бүлеге миңа чыкты инде. Шулай бездә республикада алтын каләм дигән конкурс бар дип инде. Барасың килмәме дип инде. Мин әлбәттә дидем. Зөлфәт ул вакытта әлбәттә, сәләт әлбәттә, алтын каләм әлбәттә, космоска эш дисәләр дә әлбәттә дияр иде ул. Коя шакыралар ничек бармаска? Бушка да бит әле ул. Бушка. Әле миңа шулайтыр реклама ясадылар. Син корабльдә шулайтыр йөзеп, теплоходта мотор итеп йөришәксең. Ансын ялганнагыннар булып чыкты ахырдан. Алда информация булган. Алдагы Элек шулай булганнар дигән. Волга дигән.
bir җиргә бардык, шунда ял иттек, эшләдек, укыдык. Ял иттек дип әйтерлек булгач. Шуңа без вакытта балаларны ишкына сүгәйек, шуңа сез менә ял итәргә түгел, эшләргә килдегез. Әйдәгез эшләгез. Я бик Линар абый сүгергә ярата инде. Бары үзенчә бер андый җирдә, укудан соң андый җиргә кешеләр үзенең бер идеяда булган кешеләр янына бару, минемчә андый эш ялдыр инде. Селкеш идея өчен. Яна торган кешеләр. Ну, менә шунда бардык. Мин иң беренче чиратта барып синең белән таныштык инде. Шулпан төркемдә генә ул вакытта бит әле миңа баш мөхәррирем дип белмим. Төркемдә без бит әле беренче көн танышу иде. Ул вакытта баш мөхәррир булмадым. Булдың син минем. Ул вакытта булмадым. Бит инде. Булдым, мәкаләләрне мин алып киләм. Так что мин бер тапкыр гына булдым анда. Бар мин шиктер менә до Зөлфәткә кадәр булган алтын каләмнәрне мин авырак хәтерлим. Мин мәсәлән бик хәтерлим, хәзер вакытта ТНВда Рүзәл Шәрипов дигән журналист, мин шулай аның баш редакторы идем. Рүзәл миңа хәзер дә гел күргән саен яратмый идең син була язгыламны. Төзәт бар дип әйтеп җибәрә идең. Инверсия алымын кулланып язмыйлар бар дип ушай күрсәтә, дип әйтеп мин имешемне әйтеп кагазын әйтеп биргән кебек инде. Инверсия алымын язмыйлар дип әйттең син миңа дип. Кроватьтыңда гына утырайын шунда. Мен хәтерләп Беренче көн безнең бит инде үзебезне таныштыру иде. Анда төркемнәргә бүлделәр дә бит инде. Анда без гитараларда җырлап, шулай итеп җыр язып әле үзебезгә исем табып төркемгә, газетабызга исем табып, шулай итеп. Ул бик күңелле ел иде ул, гитаралы. Шулай итеп без анда әле танышу гына бер-беребез белән. Мин шунда хәзердә күбесе эшләр бит Илгиз безнең. Хәзердә шулай сөйлисең, как будто 20-30 ел элек хәзердә эшлиләр. По сути, 10 ел. 10 елга почти. 8 бар. Аңа 10 даже. 14-15 ел. 10 ел точно бар. 10 ел тирәсе. 10 ел бит инде. Менә шуңа теге команда әле эшләр дип мин мәсәлән үзем киттем бит инде. Бер төркемдә эшләп, танышып киттек һәм эшкә тотындык. Һәм мин син белән ахырданрак бар мәкаләне бит без беренче көнне үк бирмәдек. Анда икенче, өченче көннәргә, өченче көндер әле бөтенләй мәкаләләрне беренче көнне бит инде. Без беренче көнне бирәйдек. Юк, шулаймы? Сезнең редакция ничек булган? Сезнең редакция ничек булган? Юк, без дедлайн бар. Юк, беренче көнне үк яза башладык. Юк, син ничектер ләкин шулпаннар уже килгәнче үк моның кадәр запас белән килгәндер папка белән. Юк, мин теге хавада шуыручы. Гитара күтәреп. Уйнап җырлап. Отвечаю за это, за настроение. Натуральный. Сәлкеш натуральный. Ну, менә шулай итеп кирип киттек, әкренләп һәм таныштык. Даже меня теге алай усал дип әйтмим, но мәкалә шулпанны да сүздә юк, туры сүзле, каты сүзле, ләкин без аның белән даже ул вакытта әле безнең фотобыз да бар ВКонтактеда. Аны беренче скриншот белән китерсең, һәм без шул алтын каләмнән төшеп, без аның белән шунсы бар, ничектер булайым әле, бро дип, безнең теге үзебезнең фишкалар бар, аның белән ничектер теге дуслашып, нитеп, даже анда менә ана ул фото. Бу кызык монда. Бу көн шунсы. Шунда ябык. Сез монда. Бу. Ничек сезне говорю, мен шул кыяфәттә бу белгән шикелле. Моны җибәрсең әле, яме? Бу менә ВКонтакте тора алмыйм теге фотода. Да. Вот менә шунда танышып китеп инде, ничектер дуслашып калып, аннан соң кайткач та күп сөйләштек, нитек, аннан соң син укырга кергәч тә әле барып күрешеп торай оку йортларында да. Аблай йөреп китү безнең соңрак булды. Шулпан, синең версияң Зөлфәтне ничек күрдең һәм кабул иттең беренче? Мин хәтерләмим. Шуннан әйтәм, шуннан башлыйк. Әйтәм бит, мин Зөлфәткә кадәр булган алтын каләмне мин беләм 2014 елга бит инде 2014-15 микән. Ул бик шундый чынлап та менә вайбовый булып истә калган, ул бик чынлап та рәхәт иде ул. Насыщенный көннәр булып истә калган. Әмма мин Зөлфәтне анда хәтерләмим, чынлап. Бәлки мин анда эш белән бик мавыкканмындыр инде.
Әлбәттә, баш менен бер шундый бер үзлеге бар. Ул негатив әйберне менә юып төшерә дә, син исеңә төшерә алмыйсың кайбер негатив әйберләрне. Юк, мин хәтерлим, без соңгы көн иде ул. Соңгы көндә Илсине, Зөлфәт, мин, Лилия исемле кыз әле анда. Тагын берничә кыз бар иде. Юк. Юк, гитарага җырлап утырганда бар иде, Кубидан да. Аннан соң аерым таң каршылардык. Менә шундый моментлар минем истә калган. Менә Зөлфәтнең журналист буларак нинди булуы мине истә калдырмаган. Игътибар. Мен анда 2 мәкалә язганмын. Менә 7 көнлек алтын каләмдә ул 3нче көндә генә язып бирәсез мәле анда. Yok bir aydık mı? Üniversite bütün kişiler şulay Алар менә 3нче көнгә генә биргәндер инде. Без көнендә үк, сәгатендә үк биргәнбездер. Юк, ансы бирүен мин теге килгәлим, бирәйем инде. Килгәләп киткәле идем мин. Юк, мин ничә 7 көндә 3-4 бирдем бугай. Яра, молодец. Менә шулай мин истә калдырмаган, мин бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Алтын каләмдә Зөлфәтне күрмәү буенча мин хәтерлим, без бергә теге тусабат иттек, бергә фотога төштек, әмма ул вакытта ниндидер хисләр булмаган инде. Ансы 100%. Күз атулар кайчан барлыкка килде? Ой, күз атулар ул гомумән укып бетергәч бит инде анда журфактан соң укып бетергәч, эшкә урнашкач, Зөлфәт ул вакытта инде машиналар белән шөгыльләнә. Мин инде үз эшем, мин инде укып бетереп, диплом алып эшли башладым. Диплом алып эшли башладым. Эшлим инде мин. Дипломлы белгеч булып эшли башладым. Аннан соң булган эш әле ул. Мин әле Зөлфәтнең элекке кызларына Йөргән кызларына бүлек аю эзләшкәнем дә бар. Зур бер ел сорады. Аю каян алырга икән? Нинди аю димим, менә зур аю кирәк диде. Прям зур инде кеше кадәр. Миңа җибәрделәр. Аның аю бар. Минем аю бар иде үзенең. Ул шуны истә калдырган да, синең бит бар, ничек каян талдың дидем, мен белмим, подарок бит. Ул дим инде. Вот минең әле аюлар бүлеккә аюлар сайларга ярдәм иткәнем бар. Зөлфәт миңа шулай ук. Куй икән иттең син. Куй икән иткәнең бу инде. Нерки биттән алырга икән. Зөлфәт әле гос экзаменнар вакытында бик ярдәм итте инде. Мораль психолог яктан аларның төркеме, менә мин аларның төркеме белән бик дус мин. Анда кызлар егетләр ничектер шулай туры килде. Алар шундый рәхәт төркем. Менә мин журфактан гел аларны гына шундый яратып искә алам. Аларның төркемендәге берничә кыз белән элемтәне кыз һәм егет белән элемтәне тоткач, гос экзаменнар вакытында барбер өлкән иптәшләрдән индир бер теге сүз көтәсең бит инде, әйбәт булыр барсы да борчылма дигән. Мин аларны аптыратып бетергәнне хәтерлим. Зөлфәтне аптыратканым хәтерлим. Юк, мин бирә алмыйм. Теге сымынсы ул бит инде гадәти хәл. Экзамен алдыннан мин булдыксыз, мин ник укыдым 4 ел буе, берни белмим, башым пустой дип үзеңне шулай гаепләү. Менә Зөлфәт миңа бөтен булган мәгълүматларын җибәреп, үзенең группалар аларның әзерләгән инде сорауларга җавап, экзаменнар. Ул миңа әзерен бирде. Аны бирергә дә ярамагандыр инде бәлки. Мин әзерләндем, без шуны итеп, әзерләнеп инде ул вакытта мин үземнең иптәш кызым белән шулай журфактан группадашым белән торабыз, бергәләп чыгарып нитеп, анда бит 100 дән артык сорауга җавап, аны кая әзерләп бетерәсең. Мин тем более теория белән генә укыган кеше түгел, мин практик журналист буларак мин теорияны гомумән белмим, мин журналистика теориясын сорасаң мин әйтә алмыйм. Ул практикалык кирәктер. Һәм мин экзаменнарда да алай, мин экзаменнарда мин әлдә хәтерим, мин ничек билеп куйганнардыр, мин теге, сез факт ничек миннән сораган кебек, мин төшенчә буларак аның бер сорауга да төшенчә буларак җавап бирмәдем. Беләсең, әйтеп бирә аласың, ләкин бит инде теория сөйләгәндә менә китап сүзе белән әйтергә. Мин китап сүзе белән, мин хәтта хәтерим, хәзердә гос экзаменда сразу утырдым да әйттем. Мин сезгә теория сөйләмим. Китап сүз белән ярыймы, китап сүз белән әйтмәсәм. Тегеләр Иваслав инде безнең шул. Җитәкчебез. Ну, китап сүздә кирәк инде. Китап сүздә кирәк бит инде. Гарифуллина да мин хәлдә хәтеримә шул әйткән, китап сүздә кирәк бит инде. Ну, ничек инде менә комиссия алда шул әйтеп әйтергә. Әлегә аңламам, сезнең бит фамилия бүлек бу. Ничектер мен ел яктан Гарифуллина дигән. Менә безнең тамашачыларга әйтергә кирәк, Васил абый Гарифуллин, Васил Захитович ул бүтән Татарстандагы менә безнең буын bir 50 яшькә кадәрге кешеләрнең, журналистларның остазы ул. Ул алтын каләмдә дә бар иде инде ул профессор,
фәннәр докторы, минем аспирантурадагы фәнни җитәкчем дә иде әле ул. Шул Зур кадәр кешебез. бик кеше буларак та бик рәхәт һәм ышанычлы кеше ул. Остаз буларак та. Моңа күрә менә сезнең фамилияларыгыз да бер икән. Сезгә сораучылар булдымы соң? Кызы түгелме икән, туганы түгелме икән? Миңа әле әйтүчләр дә булды журфакка кергәндә, Васыл керттем әле сине, фамилиягыз да бер, син Сабадан что ли? Теге Васыл да Сабадан бит дип инде. Ул керттеме син дип. Васыл абый да мин дә берничә тапкыр әйткәнебез булды. Юк, туганым да түгел, кызым да түгел, бер кемем түгел. Гомумән бүтән бөтенләй бүтән картаның төрле почмакларында урнашкан җирдән без юк. Туганыбыз да түгел, үзем кердем. Зөлфәт, менә ничек шулай килеп чыгалды? Сез инде беренче тап кеше бит инде гадәттә менә беренче күрүдә мәхәббәт була. Я дөрестән дә күпмедер вакыт узганнан соң. Ничек шулай килеп чыкты? Сез инде күптәннән таныш, хәтта ул синең йөргән кызларына уенчыклар да сайлашкан. Менә бу миңа ниндидер бер хисләр бар дигән аңлау кайчан барлыкка килде? Алай юк. Без яңадан күбрәк сөйләшә башладык диюендә, шундыйрак термин әйтим. Әйе. Аның группадашы, шулай хәзерге вакытта журналист, редактор түгелдер бит әле. Юк, юк. Бәлки безнең чыгарылыш чыккан шул редактор да булыр. Минем курсташым шул Сабадан иде һәм ул үзенең авылында, авыл кызы инде Сабаның бер авылында яши, үзендә концерт оештырды һәм мине вакытта минем фотоаппаратым бар иде, фотога төшергә кайтмассың микән, теге шунда авыл белән таныштырырмын, Сабаны да күрсәтермен, авылдагы егетләр белән танышырсың, теге сымсыз сине күрәсләре килә дип, миндә анда шулай атым чыккан бит инде уже шунда турысы теге сымсыз ул кыз шулай ук сөйли иде инде үзенең дусты эшләренә шундый курсташ белән укуын һәм ярар кайтам дидем. Бу февраль иде. Февральдә без кайттык шушы концертка инде һәм шушы концерт көнендә минем кисәк кенә кичә белән Казанга кайтып китәргә, концерттан соң Казанга кайтып китү ягын кайгырта башладым. Иртәгәсе генә кайтырга тиеш булсам да, миңа кисәк кенә исемә төште. Воскресенье эшем бар монда һәм кайтырга кирәк. Ничек кайтырга? Электричка белән кайтып белмим, гомумән Сабада, бу авылда беренче тапкыр белгән кешем юк. Хәзер исемә төште, Сабадан бит Зөлфәт бар, бәлки менә ул Казанга барадыр. Кем белә бит инде. Мин яздым бугайны, сәлам, син концертка төшмисеңме, килмисеңме, белмәйме? Әйбер, мине как раз Рәфидә мине дә шакырган ул концертка, ә мине шул көнне Данир Сабировка да шакырган, пригласительный биргәннәр инде. Сабада. Сабада ул көнне Данир Сабиров авылда инде, мин башта чын дөресен әйткәндә Данир Сабировка кереп инде, аннан соң төшеп кенә менмәкче инде. Аларның вакытлары да бер вакытта иде инде ул? Юк, Илина бар, Рәфидәләргә төшеп, 6-да бугай Рәфидәләрнең, тегесендә 7-дә бугай. Ничектер икесенә дә өлгерергә тырышмакчы мин. Аннан соң Ябоштауга төштем, анда утырам, авыллары инде аларның Рәфидәнең. Нәсәгә кире Данир Сабировка барырга соң монда дип. Кердем, аннан соң иң беренче Шулпанны күрдем, шауып килеп кочаклап алды. Әле аны куядыр видеосы да бар. Мин хәтерлим, мин анда Рәфидәләр инде үзләренчә йөриләр, теге репетиция теге сымысы кипеш һәркемне белә. Мин никтер бер мәлне мин шунда ялгызлык хис иттем үземдә. Ни эшләп утырамсың инде? Мин анда мин үз эшемне эшләдем, мин анда мини интервьюлар алып йөрдем, теге үземчә аннан соң монтажларлар үзләренә истәлек булып бардым. Ну, эшем бетте, все. Мин бит инде концертны төшерергә генә кайттым, фото төшерергә генә. Һәм минем әлегә эшем юк. Бүтән күңелсез, ни нәрсә юк. Бөтен кешеләр сөйләшеп бетердем бугай инде. Бары алар белән хәтле ачылып китерлек нәрсә сөйләшә алам инде мин дигәндәй. Һәркем белән бит инде. Шуңа күрә мин Зөлфәтне күрү, ул минем өчен бик ни булды инде теге. Ниһаять мин таныш кешемне һәм белгән кешемне күрдем дип шатлыктан кычаклавым булгандыр инде, бәлки ул минем дип уйлыйм инде мин үземчә. Ага хәтле язгансың микән, или шунда сөйләштек микән без теге Казанга, минем как раз шуннан соң минем дус егетем инде хәзер вакытта Америкада яши. Как раз шул зату кичә инде бу ул китмие, менә шул көнне теге сабылаша инде безнең утырып, анда шул сөйләшеп утыру була. Һәм мин как раз шул концерттан соң, я Данир Сабировтан, я бу концерттан соң Казанга чыгып китәсе идем.
Как раз Шулпанны алып, шунда чыгып киттек юлга. Концерт вакытында мени, кстати, шакырдылар, ләкин урын булмады. Яраш тегендә бит Даниш Сабировка минем теге билет та бар иде пригласить. Монда беренче мин төшеп сатып алдым билетты. Икенче минем урын юк. Бәлки ул алардан авылында бик каты ярататын, ул шундый шорадыр инде. Анда сынап та теге мин әле бәлки соңга калып килгәнмендер. Урын юк иде. Каяндыр сәхнә артыннан урындык табып алып чыгып, Шулпан янына утыртты. Мин шунда утырып чыктым. Шулпанга булышып төшерәсе җирләрдә төшереп. Анда ул фотога, мен видеога куеп, аны төшеп, концерт аңлашылды, рәсми концерттагы вакыт яклар. Вакыт як түгел инде, менә анда ул моментта аңлашылды безнең телефондагы парольләрдән бер булып. Менә шуңа барайым мин теге телефонның шунда телефонда тотып утырам мин теге. Төшерәм теге. Тотам да бер момент теге мин парольне җыям да бит инде. Төшерәм, карыйм, минеке түгел. Шул моментта вакыт як дигән бер шуннан. Менә шунда теге төшергәндә без аңладык, тошта безнең икебезнең дә парольләр бер үк булган. Шуннан да теге ничектер бәлки юганнан ук китмәде инде. Юк инде, юк. Бу просто теге абау. Бәлки генә адам булгандыр инде. Беренче сигнал иде. Кызык бит инде. Шуны да аннан соң кире кайттык без менә Казанга. Шунда бик күп сөйләшеп, мин обычно Казанга барганда музыканы кушам да, теге тыныч кына барам үземчә, монда Шулпан белән без быды килеп бер минутта туктамыйча сөйләшеп, анда барганда да историялар булды. Анда тоже историялар булды, ләкин бик кызык, шуннан соң без бик тыгыз сөйләшә башладык дип әйтәм. Теге парольне әйтә аласызмы? Ул теге вакыттагы, ул сезнең билгеле хәзер үзгәргәндер. Юк, хәзер дә шул. Менә син бүген бастым. Билгеле бер сан, билгеле бер тәртиптә. Кемрә алай-болай кем яман кулларга эләксә, хәзер әйтеп телефоныгызга керергә мөмкиндер. Шуннан менә шуннан без тыгыз сөйләшә башлап инде. Шул. Шулпан, менә без йөреп киттек дип конкрет шушы берәр вакыйга шурны әйтә аласызмы? Менә без егет белән кыз дип күкрәк киереп әйтә. Менә ул әйтсен әле, бик кызык булды ул. Тоже булды ул. Теге туп-туры сүз бәреп әйтә торган кыз дип уже күпме сөйләштек Шулпан. Монда да беренче шундый адамны дигәндә сорауны Шулпан сорады. Без кем диек? Бер-беребезгә диде. Чөнки мин ни яратмыйм теге, неопределенность дигән әйберне мин яратмыйм. Кем дусмы син, малаймы син, абыймы син, әтиме син, кем конкретно әйт син миңа, кем син? Кем карыйсың? Булай карарга була, синең кызларың, миңа синең кызлар, дус кызларың күп ул. Аларга да шулай карап була, миңа да шулай карап була, что ли? Менә шулай конкрет сораган мин. Әле мин теге ул аралыкта теге минем дусларым инде волейбол уйный. Теге женский волейбол. Женский волейбол. Мин теге дуслар булгач инде анда теге женский волейбол. Женский волейбол. Женский волейбол. Хатын кызлар уйныйдыр бит. Женский волейболдагы дуслар. Если что. Анда просто мин генә түгел, егет адам мин генә безнең компашкадан бармыйм, теге бөтенебез теңдә. Анда хатын белән ир булганнар да инде, мин дә инде барайым инде. Шулай итеп поддержать итәм инде. Ансында ул хәтлек яратып бетерми. Әле бу йөри башлаганча инде. Шуны әйтү инде, теге аңлатып әйтүем. Теге нәрсәгә, теге менә аларны да аларга да шундый карашмы? Миңа да шундый карашмы? Нинди мәгънә бар? Теге облай сөйләшеп йөрүнең дип инде. Шуннан соң син нәрсә дигән? Ул сиңа сорау куйгач, кем без дип? Мин истәтү инде ул теге сорауга ничек җавап бирә. Наверное, яраткан кызым дигән әйткәндер инде. Безнең, мин хәтерлим, бу сөйләшәнең икенче көнне булай, бу ялгышмасам, мен анан сорадым, дәлилләп күрсәт. Дидем. Ник мин сине хәзер загыз калып барыйммы дип. Әйтәм, "При чем тут загыз? Ул бит әле җитдилекне аңлату загыз калып барганы түгел. Мин белмим ничек дәйләргә диңде." Әйтәм, белмим инде, алайса дим инде теге белмим. Хәнисләр тынып калды да инде бу, телефонда утыра инде бу. Телефонда утыра, эзли. Һәм менә шушы көнне менә шушындай нәрсә табып чыгарды ул. Охо, син что? Һәм шуны менә ак аның кулы инде, зәңгәре минеке. Ул шунда. Оригинал әйме, Шулпан. Син ничек кабул иттең моны?
Көлдім мен башта теге көлдім нинди мәгънәдә теге ушекләп түгел, додумался бит теге нинди шунда кызыгай бергә додумался тапкан бит. Хоплап елмайдым көлдем инде. Безнең шундый акыллы мәхәббәт булгандыр ул. Чөнки яңадан танышырга туры килмәде. Уже таныш бит инде. Ничектер уже аңа ул вакытта 25, миңа 20, 24, миңа 22, 21, миңа юктыр. Картырак булганбыздыр. 22 сиңа. Мен 25, сиңа 25, мен 22. Әйе, вот, мен әйтәм бит, мин дөрес әйтәм гел. Ничектер барбер акыл утырган дип әйтәм мин. Ну бары 18дәге кебек түгел бит инде уже. 16дагы 18дәге кебек түгел. Әйе, шундый теге булгандыр инде, ышынгандыр, әмма барбер башны югалтмыйча шуны акыллы мәхәббәт булгандыр. Мин шулай дип әйтәм. Шунысы бар, бер тапкыр талашмак та бит. Әйе, без талашкан. Сезнең туегыз шундый матур үтте. Lights out, shades and you know the vibes. Dome man, blue cheese and we inside. Real low, yeah, we slipping like a riptide. Pink pills, drop through the trap door. Back room, red ropes is a little more. Cheap thrills, I got what you're looking for. You ain't seen nothing like this before. You ain't seen nothing like this before. You ain't seen nothing like this before. Come get real close, let me show you something. Сезнең никахка атап ясалган фотосессияга күзем төште. Әйе. Аннан соң минем күзем төште Шулпанга. Аның менә свитшотында төшереп алырбыз. Чыгарсаңмы каршы алырга дип язылган Сабрның миннән коллекциясыннан. Каян килә Шулпан менә шушы милли киемгә, милли модага дип әйтикме соң тарту? Миллеккә мода ул минем шул бала чагымнан килә, тәрбиямнән дә килә, чөнки белмим, мин бу сорауга ничек җавап бирергә дә белмим, чөнки минем миллилеккә мәхәббәт булмаса сорау туар иде. Мин авылда туган, мине әтиәни татарча тәрбияләгән, татар җырларында тәрбияләгән, әбиләрдән, бабайлардан мин алган татарча тәрбия, милли тәрбия алган. Укытучылар миңа милли оятка салган дигәндәй күңелемә. Мин гел милли мөхиттә кайнаган. Мин ничектер үзенә күрә бер бик пафослы яңгыраса да менә телемә хезмәт итәм дип барбер татарча газетага килгән эшләргә, татарча журфакта укыганмын дигәндәй бернинди уйда булмады. Бүтән төрле юнәлеш бүтән төрле юнәлешне сайларга да, бүтән төрле юнәлешкә хезмәт итәргә дә милливеккә мәхәббәт әйтәм бит булмаса сорау туар иде. Монда сорау туар. Мода кирип киткән шәй димәк, акча юк бит милли өлкәдә. Менә ничек? Ярый менә Зөлфәт бар, әйме? Машиналар өлкәсендә кайнап акчаны яхшы китерәдер. Ләкин менә син бер үзең яшәгән хатын кыз дейме? Әгәр дә син ирсез хатын бу син өчен ничек гаилә алып барырга, ничек баланы тәрбияләргә шушы милли өлкәдә эшләп алган хезмәт хакың белән. Менә сорау бит туа. Милли өлкәдә генә эшләмисең инде бу очракта. Менә менә милли өлкәдә эшләп, һәм менә акчаны ничек эшләргә дигән сорау туа. Юк бит акчасы. Менә милли өлкәдә эшләгән кеше ничектер ул рәхмәткә һәм энтузиазмга корылган һәм әлегә баягы ак флаг тотып кына гел алга баручы булып кына булырга тиеш дигән образ бар. Менә шул образга күнеккән халык та, җәмгыять та, дәүләт та һәм бу калыптан чыгасы килми. Ул бит бары хезмәт итәчәк, ул бит бары эшләячәк, аның чарасы юк. Милливеккә хезмәт итмичә дигән фикер яши. Менә монда фикердән арынмыйча, әлбәттә без милливеккә берничә милләтебезне күтәрүгә, милливекне арттырырга телибез икән, бу фикердән арынырга кирәк. Әйе, әйтик инде Зөлфәткә кияүгә чыкканча мин үзем генә яшәдем, үземне үзем туендырдым. Студент чагыннан бирле шулай инде мин беренче курстан ук булмаса да икенче курстан мин инде үзем акча эшләп, үземне үзем тәэмин итеп тордым.
Или квартирада тұрды. Общагда түгел, квартирада тұрдым, квартпласын да төледім, нейін де дегенде, ол яқтан Аллаға шүкір. Әмі барбір шул милли юнәлішті ішлеп барсы да. Нешіктір тырышқандыр енді, барбір де, аны бетіне қол қошырып қана, меңа төлемейлер деп, миллилікеде түшінгілікке беріліп аласың енді ол. Әмі нешіктір сенің әлгі де баяғы энтузиазм дегенің шул 80% болырға тейіштіріңді мұнды ешірақта. Ансы сөне башласа, сен бүтен өлкеге, бүтен миллетке қызметте башласын да сені бір кімді ғайыплей алмай. Шынки сенің енді соңғы тұтып тұра тұрған жібің үзілген деген сөз. Мен бір нешекте ғайыплайым анды кішілеріні, шынки мен оларны аңлайым. Біз шындай товар иқтисады, потребительский жәмғиятте яшайбыз. Bir kimde hava bilen hem kıyaş enerjisi bilen toplanmayı, hem tölev kağıtları da, kredit ipotekası da kıyaşının enerjisi hem nurlarına qarab qana kelmey. Şuna göre bilmeyim, mine şuay yaratam indi, mine bitney bir milli, mine mında da bitney bir milli, mında da milli. Mine Миңа нидә еш кына әйтә инде, син үләсең инде шул милли дип инде. Мәсәлән, bir генә мисал, без Зөлфәт белән бик каты яратабыз инде Айдар Файзрахмановны һәм аның ансамблен. Бер яктан караганда безнең яшьтәге кеше тыңларга да тиешле инде. Без туйгадан чакырмакчы идек фольклор ансамблен. Ну, беренчедән теге контингент та андый түгел һәм аңламаслар да. Аңламаган кешегә аннан соң менә карагыз аларны дип кенә аларга да әйбәт рәхәт булмасын. Шуңа күрә белмим, миллилек ул безнең күңел халәте һәм яшь рәвеше. Андай булмаса башкача булмый. Шулпан, әмінә милли атрибутика ихтибар иттем, яулыклар, свитшотлар каян аласың? Каян табасың ул милли товарларны? Нишләп Зөлфәт тә юк, төбәтә юк, нишләп свитшотлар юк? Нишләп юктырмадың ул милли атрибутикага? Кстати, минем бар киемнәр бар. Хәзерге заманда, менә Аллага шөкер, хәзер алар андый милли атрибутикалы әйберләр бик күп. Ну, күбәя башлады һәм төрле сегментта, төрле бәядә бар. Әлбәттә, искусство бистәсенә бомга чыксаң, бөтен кибеттә бар. Аллага шөкер. Без хәтта менә сәяхәтләрдә дә еш кына нитәбез, йөрибез һәм тик чагыштырабыз. Каралы бездә бит андый менә әйберләр күбрәк икән, милли әйберләр, алып кайтып китәргә яулык дисәң, монда яулыгы бар, кул яулыгы бар, галстугы бар, ни бар, ничектер менә татарныкы бит бу дип кычкырып тора торган әйберләр бар. Монда әлеге дә баягы цена вопросы, әгәр дә ул бик каты кыйбат булса, менә безгә гади, менә без бит турист түгел, әмма бездә аны кулланасыбыз килә, киесебез килә. Менә популярлаштыруның төп популярлаштыруга төп киртә, ул аның бәясе бик кыйммәт булу. Менә булар бик арзанрак. Бу да бик нормальный бәядән инде. Свитшотның бәясен әйтә аласыңмы? 4000. О, кыйбат барыбер. Ул мәсәлән, шушындук свитшотны кибеттән алсаң, татарны язуыннан башка 2 тапкырга кыйммәт арзанрак булыр, шулай бит. Менә әле бу санала теге бюджетный вариант. Әмма әлбәттә менә минем мәсәлән әйтмим, мин дизайнерга булмасын реклама мохтаҗ түгел, акчасы бик әйбәт, бик яхшы. Но күтәрелеп бәя түгел. Мин аңлыйм, что анда түрә балаларына, түрә кызларына кирәктә түгел андый милли әйберләр особо. Изүләр күтәрелеп бәя, ну менә без күтәрә, мин әйтәм, никахка башта шуны карадым, изү 24900 иде. Мен образым 24900 булганды, бүтән чәчәкләре, бүтән макияжы белән бергә. Ә монда бер менә бу менә мондагы изү 24900. Менә дизайнерская әйберләрен дә аласың. Бер көн соң күрсәтеп утырдым Зөлфәткә. Әйтәм, шундый матур, күннән, милли орнамент ясалган. Әйтәм, бәясен калган, әйтәм, күпме дим инде. Ну, 5000 дыр инде дим, әйтәм, 39400 әйтәм, пожалуйста. Син күзең шарлы. Ну, алай димәдем инде. Ну, булай шаккаттыра инде андый бәяләр. Чынлап та, чын дөресе. Бу бит сумка, дип карыйсың. Мәсәлән, теге шул орламентлар гына булмаса, все, ул бүтән бәя булыр бит инде. Даже бүтән төрле орламент булса да, мәсәлән, милли түгел, ә инде
Просто бір рәсем. Шул ук материал китсен, шул ук нәрсә, ләкин менә миллилек да кыйбатландыра хәзер вакытта Бәясен бәяне. өсти. Кызганыч, без бит аның эчке кухнясын белмибез, әйме? Менә миндә хәзер син күргәнсең, Чулпан банк эшли башлаган, 58 хат тутырылган. Менә мин аны бер төрле бәягә куярга уйлыйм, ләкин шаманым халык кыйбат диячәк. Ләкин там банкасын алырга кирәк. Банксы Сездә- аның бит әле төсле кәгазен, аның әле бичевкасын, аның әле тегесен, әле мин аны Озонга чыгарып, Озон менә товарның 40%-ын ала. Менә сезнең менә күрәсез бит бәя Озонда. Менә шуның 40%-ын гына ала Озон. Аның котышкыч зурнилары, салоннары. Менә без кызганыч Әле кул эше, кул хезмәте, баш хезмәте. Шул кул хезмәте, баш хезмәте. Менә аңлыйбыз, менә шул бәя ул чөнки штучный товар булганга. Ләкин әлеге дә баягы дәүләткә сорау, ни өчен сез милли әйберләрне зур санда чыгармыйсыз? Билгеле, зур санда чыгарылса, ул арзан булыр. Масс-маркет Әйе, булса. масс-маркет. Менә шул юнәлештә нишләптер юк ул безнең дәүләт, менә ул шуңа таба ул юнәлеш тотмый, йөз тотмый. Менә ул зур сал бу нәкъ менә вакыт эшләүчеләргә түгел, ә шушы әйтәм бит дәүләткә. Минем хәтта милли кесәне тешли дигән язма да бар. Бу җәһәттән. Омаянсы шулай, чөнки ул Милли штучный кесәне товар. тешмәй дигән әйе. Зөлфәт Хәсенова да сорау бирик, без инде әңгәмәнең ахырына таба якынлашабыз. Ни өчен һәм ничегрәк син журналистикадан автомобиль дөньяга кирип китәргә булдың? Чөнки бит инде син бәтәш тәгәрмәчнең алыштыргысыз алып баручысы. Но монда без ул темага сөйләшеп тә алдык. Иҗади эштә миллине үстерәм дип кенә яшәп булмый. Монда акча. Иракларга бигрәк тә. Син әйтәм, теге иң беренче урында ул акча иде. Без сен за кадрымда сөйләшеп алдык, ул мин ничә сум алайым. Бу санны әйтергә дә Оят аны әйтергә. Мине ул бензинга гына җитә. Мин шул эш буенча йөргәндә ярый әле теге ул вакытта әти белән яшим мин. Аларның төп йортта инде. Мин просто менә шул эшкә бензинга гына җитәрлек сумма иде. Әле ул Әле дә вакытта баягы бензин- энтузиазм, яшьлек, аңа Әйе. акча кирәкми дигән уй. Ничек инде менә мин гел шаккатай, менә мин хәзер дә бик бәхәсләргә керәм инде олылар белән. Яшьләргә акча кирәкми, нәрсәгә акча, ничек яшьләргә акча кирәкмәсен. Ул Как раз теге безгә кирәк заманда ул. шулкадәр рәхәт яшәп калганнар, дәүләт фатирын биргән, дәүләт бушлай санаторийга җибәргән, район ашаткан, дәүләт анда укыткан, ниткән дигәндәй машинасын биргән. Ну, хәзер бит алай түгел. Хәзер бит алай түгел. Хәзер яшьләр ни өчен 18 яшьтән үк эшләргә мәҗбүр? Ну, чөнки ул ата-әнисенә акча сорарга ояла да һәм җитми дә. Әйе, булмаска да мөмкин. Шуңа күрә мин теге күпме студент вакытта әле практикалар узайым, эшлим каядыр, анда әле түзәрлеге. Чөнки студентка да ул хәтле күп акча кирәкми. Анда ашарга әзрәк җитсә, бәхетең булса, всё, шул җиткән. Эштән чыккач инде менә шул эшкә кергәннән соң 1 ел түздем. Менә 1 ел түздем, аннан соң булдыра алмадым, киттем әйе. Дәнишем хәзер машина бизнесында. Зөлфәт, менә мин 2 тапшыруны синең белән язырдык, хәтта шул вакыт аралыгында мин синең автомобиль дөньясы турында мәгълүматның күп булуын һәм киң булуын белдем. Син электән шул машина белән кызыксына идең, әле бер өлкәдән икенче өлкәгә күчкәч кенә шул тиз арада өйрәндеңме син ул машиналар турында мәгълүмат? Мин прям вот машиналар дип янатан кеше түгел идем. Да, мин картинг белән кызыксынайм, но ул бөтенләй машинага ни при чем. Анда картинг ул бер төр, машина ул күпкә авыррак, күбрәк информация алырга кирәк анда. Менә шуңа күрә теге шын дөресен әйтәм, мин шул эшкә кирип киткәндә генә, мин даже төннәрен йокламыйча, менә 2 атна мин укыдым, аңлаштым, сфераны өйрәндем, шул обзорларны, аннан соң ничек дөрес машиналарны карарга. хәзер хәтта мин карыйм инде ул обзорларны, мин белеп бетердем. Әле бер кичә түгел инде бер көнне нәрсә дидем әле? Син нәрсәң шиный дидем, нәрсә әйттем әле мин, нәрсә шиный машинада? Хәзер калдырма, мин оныттым сүзен. Белмим Колодка түгел. Тормозларын шиный дидем. Колодкамы? Колодка дидем просто. Менә без ансын монда әйтик әле. Кстати, мин теге көнне төшергән вакытта инде оныткан булсам, менә бердән-бер минем теге техник яктан минусы күрдем. Артка барганда,
тормозга басам икән, ул мәсәлән иртә белән чыгам, кич буе торгаш төн буе, артка барганда ничектер шини. Мин әйттем, колодкың шине бит. менә Син ул- каян беләсең нәрсә икәнне? Битем. Ничектер менә мин белән гел теге мин куям, обзорлар карыйм, шулай итеп. Кстати, менә кире әйләнеп кайтабыз, шул сөйи башлаган имти. 2 атна буе өйрәндем, мин теге Нижнекамскага барып, мені полностью укыттылар, шунда өйрәндем. Һәм мин хәтле бернинди обзорда карамыйм. Бөтенләй кызыксынмыйм машиналар Мин белән. сине теге заман җилләр торган дип уйлаган идем. Бала Кая инде ул бит инде артист. Әйтәм, менә бәләкәй чактан мин Сәхнә, автомобиль артисттер дип. Юк, менә әйтәм, шул максимум картинг белән кызыксынам. Әдәби марафоннар. Мин әле әдәби марафоннарда катнашам. Ягъни катнашканнар. Вот, менә шунда гына кирип китеп, минем кисәк үзгәреш булды. Хәтле иҗат итеп, һәм миңа кисәк кенә чакырдылар да шушы эшкә. Мин 2 атнада йоклый алмыйшым, менә шул өйрәнеп, шушы сфераны полностью автосалоннар каналларына подписать итеп, аларның ничек эшләгәннәрен аңлап, шул автосалонда эшләүчеләр миңа аңлатып, өйрәтеп, ничек хәзерге вакытта эш бара, шулай итеп өйрәнеп китеп, менә 3 елдан артык, 3 елдан артык уже менә шушы сферада эшлим. Әни өчен әхмәт автомобиль дөньясын сайладым. Шындырысын әйткәндә, миңа зарплатаны иң беренче әйттеләр. Мине танышым шакырып алды да шушы, аларга как раз сатучы кирәге. Тагын бер шул шакырып китерде, аннан соң мин собеседование уздырдым. Анда минем әле тагын кешеләр бар иде. Арасында иң яхшысы булып сайландым да инде. Мине Нижнекамскага җибәреп укыттылар. Аңлаттылар шушы сфераны, чөнки алар да аңлый. То, что мин беренче тапкыр әле бу сферага кирип китәм, беренче күрәм, һәм алар да минем күздә теге күзгә карап аңлыйлар, чөнки минем андагы өйрәткән кешем дә әйбер, сен авырактыр инде дип инде. Чөнки ул реально, мәсәлән, иҗаттан технический якка кирип китү, кисәк Гуманитарий да бит миңа даже теге шоги ул әзер авыртып та алдым шунда, авыртып та инде салкын тиде, температуралар күтәрелеп, Шуна Психосоматика. на нервный почве дип әйтәләр. мин бик авыр кичердем менә шул күчүне. Ләкин мин хәзер шушы темада yüzем дип әйтәм инде. Аллаһ. Журналист булу да тәэсир иткән инде. Сөйләшү, интервью алырга. Кеше белән. Менә кеше белән дә ул журналистика барбы, миңа кирәк чыкмады дип әйтә алмыйм. Менә бит бәтәш тәгәрмәшкә ярап куйдың бит әле. Менә шунда да Тәҗрибәң дә, белемең дә ике якның да. Аннан соң мин теге бар кешеләр белән эшләгәндә дә анда да тәҗрибә бар иде. Бары журналистикада син үзең генә теге газета язсаң да, радиода эшләсәң дә, телевидение эшләсәң дә үзең генә утырмыйсың. Бары син кеше белән контакт ясыйсың, анда барасың, сөйләшәсең алар белән, аңлашасың. Һәм шул тәҗрибә барбыр бирде дип әйтәм инде, күпмедер опыт һәм нәтиҗәсен минем эшемдә куллана алдым. Шуны. Һәм инде тапшыруның ахырына якынлаштык. Финал сорау. Инде кайбер әңгәмәдәшләремә аны бирәм. Татар теленең киләчәген ничек күз алыйсыз һәм татар теленең киләчәген үстерү юллары нәрсәдә дип уйлыйсыз? Нинди киртәләр бар һәм нинди үсеш юллары бар? Кайсыгыз башлый? Әйтәм, мин башта әйтимне. Әйт. Минем Иң беренче монда әти-әниләрдән тора дип әйтер идем. Әти-әни татар телен ярата икән, татар телендә сөйләшә икән, аның балалары да сөйләшәчәк. Безнең бер танышыбыз, минем туганым да инде ул бар. Мин шок каттым. Менә аның ничек татарча сөйләшү бәләкәй генә була ул. Без барабыз, Казанга барам дим менә. 2 яшьлек бала әле. 2 яшьлек бала бу. Бер заман җылый башлады. Миңа әтисез яман суды. 2 яшьлек бала бу. Мин ямансыз, мин дә хәтерләмим аны сүз барлыгын. Менә бу мин аннан соң монда килгәч әнисе белән сөйләшеп утырдык. Мин өйдә татарча сөйләшәм инде. Аңа татар сүзләрен өйрәтәм инде. Рус телен бөкедә утырабыз ди. Бөкедә кайчан бетә безнең 2 яшьлек бала менә бу. Аны әнисенең карашы шундый. Мәктәптә өйрәнә ала.
Рус теленә, чөнки алар менә Казанда, Казан кырыенда яшиләр. Алар Казанда укыр дип уйлыйм инде мин үземчә генә. Алар барбер менә шу мөхиттә үсәчәк, рус телен өйрәнергә өлгерер. Ә менә татар телен ул бәлки шактан өйрәтеп килә икән, әтияни. Монда баланың да әллә ни теге выборы калмый, ул татар телен беләчәк һәм татар телен яратачак. Монда иң беренче чиратта мәктәпләрне сүгәләр. Мәктәп монда ни причем? Әтиянең яратмый икән татар телен. Өеңдә сөешмисең икән татар телендә. Берничек тә сиңа мәктәп ул татар телен өйрәтеп бетерә алмый. Синең карашың, фикерең аңлашылды. Әйе. Сиңа куябыз Зөлфәт хан, күчәбез Чолпанга. Гаиләгә генә берничек тә аударып калдырасым килми. Безгә рәхәт, әйтәсе, безнең балаларыбыз юк. Менә әгәр дә уйлап карасаң, менә мин хәзер әти, әниләр урынына куям да үземне. Менә мәсәлән, мин дә Зөлфәтте эштән 8-дә 7-дә кайтабыз. Мин киреп китәм, ашыга пешерергә, ул ял итәргә дип әйтегез, шул обзорларын карарга, клиентлары белән сөйләшергә ярар. Ашыйбыз да, мин посуда юам, ул ярар үз эшен эшләй, әлеге дә баягы сәгать 10 була, 10да йокларга ятасың, сәгать 7-дә 6-да тагын чыгып китәсең. Монда өйдә 2 сәгать сөйләшеп кенә бала белән Ансыны бар. телгә өйрәнә алмый яшәү ул. Һәм менә кая, мәсәлән, минем әни буларак, где вот кайсы җирдә промежуток, кайсы промежутокта мин аңа төрле сөйләшеп, кагыйдә өйрәтеп утырырга тиешмен, вакыт табырга тиешмен. Бер караганда Әти булса да, әтиләрнең дә вакыты булмаска мөмкин, чөнки кеше дөнья куа. Ну, шулай җәмгыять шулай кырган инде менә шундый кагыйдәсен биргән безгә, менә без шул кагыйдә буенча яшибез. Булай бу бер яктан караганда, икенче яктан караганда мин килешәм Зөлфәтнең фикере белән. Караштан тора, әтиянең карашыннан һәм тирә-юньдәгеләр карашыннан, әгәр дә без барыбер дә менә шу әлеге дә баягы энтузиастлар икән, менә әйе, менә мин шундый менә миллидән киендерәм, милли җырларны тыңлатып үстерәм. Әйбәт кенә, яхшы гына мәгънәдә шовинист булсак, үз телебезнең шовинисты, яхшы мәгънәдә әйтәм, монда теге бернинди дә сәясәткә каршы килә торган сүзем юк, бернинди дә низак тудыра торган сүзем түгел, әйбәт мәгънәдә шовинист булырга кирәк, үз теленең, үз мәдәниятеңнең һәм балаларны тәрбияләгәнче башта әйтәм бит, үзеңне тәрбияләргә кирәк. Үзең татарчасын күбрәк куллансаң, гомумән бөтен җирдә, мөхиттә, кеше белән сөйләшкәндә, ну, менә ир белән хатын арасында, дус белән дус арасында, эштә куллансаң, гел менә күз алдында булса ул татар теле, ул күңелгә барбер сеңә. Татар теле кәттә тел дип әйтерлек булырга тиеш. Аны модалы дип эшләр, Әйе. модный дип, кирәкле итеп. Татар телен белсәм, мин беләчәкмен менә моны. Татар телен белсәм, мин яшәкмен моны. Менә нишләп без инглиз теле, менә без бит әйтәбез, инглиз телен әгәр мин белсәм, менә бу җырның переводын беләм бит мин, менә шуның булырга тиеш. Мин татар телен белсәм, мин менә бу җырның переводын беләм бит булсын анда. Менә инглиз телен белсәм, мин шушы актер белән танышыр идем. Мәсәлән, төрек телен белсәм, мин Төркиягә барам да анда бурага шивитмен күрешә алам бит, например, дип уйлаган кебек булсын. Менә мин татар телен килеп өйрәнәм дә хәзер мин анда Искәндәр Хәйруллин белән таныша алам бит, әйтерлек булсын. Аның өчен әгәр дә менә шундый медиа персоналарның әлбәттә телне популярлаштыру өлкәсендә эш алып баруы кирәк. Менә мәсәлән, гел әйтәләр инде, Дани Зарипов татар, Алина Загитова татар диләр. Менә мин татар түгел дип саныйм. Чөнки мин аларның татар телен кулланып, татар телен популярлаштыруда ни аларны кулланганнарын күргәнем юк, ни аларның бу өлкәдә нәрсәдер эшләгәннәрен күргәнем юк. Татарча белермисең? Менә шундый шәхесләр бит татар телен белә, шундый шәхесләр бит татар булган, һәм шул шәхесләр бит татарча укыпмы, татарча сөйләшепме, татар булып, менә шундый дәрәҗәгә ирешкән. Менә модны кәттә иттерергә кирәк шәхесләрне дә дөрес ракурстан, үзебезгә файдалы ракурстан күрсәтә белергә кирәк. Һәм тагын бер өченче юлы, без гел телне сакларга тиеш филологлар, журналистлар, иҗат кешеләре, сәхнә менә җырчылар. Ну, юк инде. Менә шул хәзер ачсаң социаль челтәрләрне, кайсы җырчы баласы белән татарча сөйләшкәнен куясың интернетка. Бөтенесе Ландыштан кала. Ландыштан кала дип әйтик.
Кайсы җырчы, кайсы артистның шулай бардыр алар араларында да бөтенесен бер калып касылып хәзер сөкмим. Үземнең балам булмаган ки, тем более. Юк, татар телен саклау, филологлар, гуманитарлар эшенә түгел һичкенә дә, бу технарлар эшедә, бу физиклар эшедә, бу химиклар эшедә, бу философлар эшедә. Гомумән бөтен юнәлештә кирәк татар телен кертеп җибәрү, булдыру, үстерү сүзен яратмыйм мин, теге сүз ебестергән кебек, шуңа күрә әйтәм, менә бүтән сүзне эзлим. Гуманитарийлар һәм энтузиастлар эше генә түгел ул. Татар телен популярлаштыру, моделы итү. Килешәм. Һәм шушындый милли нотада без сөйләшүебезнең ахырына җиттек. Зөлфәт, Чулпан, рәхмәт шул кадәр җылы рәхәт әңгәмә өчен. Мин инде күптән шоколадны эчеп бетердем, сезләр һаман да эчеп бетереп киләсез. Инде тыңлап кына. Шуңа күрә сезгә яклы киләчәк телим. Сезгә бер-берегезне аңлашып яшәү киләчәктә дә. Менә ярты сүздән аңлау, хәтта ниндидер бер хәрәкәттән дә бер-береңне аңлау. Менә шушы сезне бер-берегезне аңлау, хөрмәт итү градусы бер кайчан да кимемәсен дә, суынмасын да, яме? Менә кофе суынсын, әсеснеке суынмасын, яме? Бик зур рәхмәт. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачылар, безнең белән булганыгыз өчен, караганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әгәр дә лайк куеп җибәреп, комментарийда сырласагыз, бик рәхмәтле булыр идек. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз. Сау. Сёшка матрешка. Рәхмәт. Әле ибер. Акыл сату булган инде бу.